Сүрәтлә син болыт күбекләрен, мендәр итеп күктән йөгерүем. Сизмим димә, ал буяуга мангаш зәңгәр күкнең нурга төренүен. Теленүен күкнең галәм ярып, калса әгәр ак бит тынлыкта. Теләгән бар буяуларны сайла, бу җир шары синең куллыкта. Таплар булып читкә тамган төсләр, илһам эреп бу җир йөзен ярса иде. Син яса, киң бәхеттән тын кысылып ихлас көлә торган итеп яса мине. Иске фотосурәт кебек бу җәйнең дә төсе уңар. Эрер йолдызлары хушлашканда аңарсыз булмас. Тетрәндерер ачы җан сызлавы. Юк, кайгырма һәм борчылма, чөнки киң офыклар дәшәр ымсындырып. Якты буяуларың кызганмассың, юллаганда хәбәр юксындырып. Һәм китәрсең, алда мәңге уңмас, сызландырмас сүрәтләрең бардыр. Яшәү төсен алдың, ләкин зинһар, ихлас көлгән рәсемемне калдыр. Көлә белгән мине зинһар калдыр. Алина Хәбибуллина.